Как не жалко? Вы подумайте, я ведь не только для себя. Евгений Федоров көңіл халетін сүзләр белән генә аңлата алмый. Африка чумасы аның хуҗалыгындагы дуңгызларда ачыкланган. Шимбә көнне берсе авырып китә дә үлә, аннары икенчесе. Шуннан ветеринарлар чакырта, дуңгызларны алып китәләр, бөтен җиргә дезинфекция ясыйлар, хәтта яшел ширәм дә саргайган. Я привез как племенное ядро с буин. Минем хайваннар тукымлы иде, аларны 3 ел элек буадан алып кайттым. Бик кызганыч, әлбәттә. Хряк и 4 свиноматки. Алынган пробалар куркыныч шир барлыгын дәлилли. Шулай итеп Федоровлар дуңгызсыз кала. Бу хәлдән соң Африка чумасы ачыкланган барлык шушкаларны һәм кабан дуңгызларын юк итәләр. Менә хәзерге вакытта без Болгар шәһәрендәге Чехов урамында әлеге хуҗалыкта 7 дуңгыз асраганнар. Аларда авыру булу һәм булмауына карамастан һәммәсен дә алып китәләр һәм инде юк итәчәкләр. Biz килгәндә дә халыктан дуңгызларны җыялар иде. Юк ителгән хайван өчен авырлыгына карап акча түләнергә тиеш. Куркыныч зона булып саналган 5 чакрым радиуска Спас районында 3 торак пункт керә, 2 авыл һәм Болгар шәһәре. Аларда 150 дуңгыз юк ителергә тиеш. Лаборатория сәгать итешләр, монда африканский чума, дуңгызлар чумасының булуын раслады. Без монда тиз арада управление Россельхознадзоры белән килдек. Монда вирус таралмасын өчен эшләр алып барабыз. Спас районында көне буе ветеринария идарәсе һәм Россельхознадзор белгечләре эшли. Малларны урамга чыгарырга да, чалырга да ярамый. 5 километрдагы зона буенча анда 3 авыл керде. Шул 3 авылдан бөтен исән дуңгызларны, дуңгыздан суелган итләрне без җыеп алып, апчыгып жандырырга тиеш булабыз. Мондагы белгечләр әйтүенчә, Африка чумасы таралуда кабан дуңгызлары сәбәпче булырга мөмкин. Хәзер аучылар урманнарга чыгып киткән. По зимнему маршрутному учету у нас доставляло 18 кабанов. Безнең карамактагы мәйданнарда ау хуҗалыгында 18 кабан дуңгызы булырга тиеш. Аларны хәзер юк итәргә кирәк булачак. Авыллар янына хәзер махсус пост куелган. Районнан чыгучы һәр транспорт чарасының тәгәрмәчләре менә шулай эшкәртелә. Саклану чарасы чумадан. Дөресчләр. Үзегез менә аптырадыгыз буларны күргәч. Башта аптырап калдык әйнәсәм икән дип. Бөтен кешегә авыру юкса, Алла сакласын. Бөтенесен аннары харап кыла, маллар да үзебездә. Авыру таралмасын, кешеләр дөрес эшлиләр, дезинфекция ясыйлар. Африка чумасы кеше өчен зыянлы түгел, дуңгызлар өчен ул афәт. Мондый соңгы очрак 2016 елда Нурлат районында теркәлгән иде. Ул чакта 400 баш дуңгыз юк ителде. Хәзер Спас районында 30 көнлек карантин гамәлгә керә. Спас районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа Гасыр каналы.